Солым түләү срогына бер атнадан артык кына вакыт калды. Солымнарны 1 декабрьгә кадәр түләү кирәклекне искәртәбез. Бүген көнгә районнан физик затлардан милеккә солымга исәпләнгән суммадан 44% милек солымы керде. К сожалению, не все жители нашего... Кызганычка каршы, шәһәр районыбызның барлык халкы солым түләү буенча үзләренең конституцион бурычларын үтәмәй, вакытында солымын түләмәгәннәргә 1 декабрьдан соң түлисе суммага көн сайын пенилар исәпләнәчәк. Шуңа күрә шәһәр районыбыз халкына милек солымын 2020 елның 1 декабренә кадәр түләүләре турында искәртәбез, ди Оксана Зыкова. Татарстан халкына 2019 ел өчен исәпләнгән милек солымы 7,9 миллиард сум тәшкил итә. Аның яртысы транспорт, 2 миллиард 300 миллион сумы милек, 1 миллиард сумнан артыгы җир солымына туры килә. Налоги можно оплатить любым удобным способом. Солымнарны Мой налог мобиль кушымтасы, Россия федераль солым хезмәте сайтында физик затлар өчен шәхси кабинетта солымнар һәм пошталар түләү сервисы ярдәмендә, дәүләт хезмәтләренең бердәм порталы, түләү терминаллары, банклар һәм почта бүлекләре аша түләргә мөмкин. Нинди дә булса сәбәпләр аркасында солым турында белешмә килмәгән очракта солым органнарына шәхси кабинет өчен пароль яки солым түләү кирәклеге турында документ алырга килергә кирәк. Резима Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.